Әлегә бик үк тәҗрибәле булмаган авыл хуҗалыгы белгечләреннән тәҗрибә эшләнмәләре. Алар бик амбициоз. Башкалабызның 33-нче гимназиясының 7-нче сыйныф укучылары суны автомат рәвештә сиптерү, шулай күбрәк уңыш җыеп алырга мөмкин булган махсус микроскоп эшләделәр. Барысының да практикада ничек эшләвен тикшерделәр. Яңа эшләнмәләр белән хәбәрчебез дә танышты. Вот разные звуки он издает, а эти звуки определяют дети. 33-нче гимназия укучылары әнә шундый күңелле робот укытучы уйлап тапкан. Телефонда яки компьютердагы махсус кушымта ярдәмендә балалар дәрес материалын робот укытучы өчен махсус программалаштыра. Робот техника, проектирование дәресләре безнең балалар бик хуплап киләләр. Алар бу дәресләрдә үзләренең идеяларын шуңа ашыра ала. Алар төрле җиһазлар, төрле программалар, төрле роботлар ясарга өйрәнәләр. Һәм инде үзләре уйлап чыгарган программаларны, җиһазларны алар төрле конкурсларда, төрле грантларда тәкъдим итәргә мөмкинлекләре булачак. Әле роботтан тышта 7-нче сыйныф укучыларның үсемлек үсентеләрен өйрәнү өчен микроскоп, мөстәкыйль су сиптерү җайланмасы һәм мини-теплица эшләнмәләре дә бар. Сначала мы собираем конструктор, затем мы кладем в него грунт. Башта конструкторларны җыябыз, аннары туфрак салып орлык утыртабыз. Үсенте барлыгы 20 көн эчендә үсә. Эшләгәннәре җәмгыять өчен булса, өйрәнгәннәре үзләре өчен, балаларның күңеле дә үсә, чөнки алар уйлап тапкан ысулларга, җайланмаларга ихтыяҗ бар. У нас есть заключенный договор с фермером, который получил от школьника 10 саженцев. Мәктәпнең фермерлар белән рәсми килешүләре бар. Укучы уйлап тапкан 10 җиләк-җимеш үсентесе өчен ел дәвамында я уңышның яртысын бирә, я акчалата түли. Алга табада инвесторлар клубы яңа ачышларга тагын да күбрәк балаларны җәлеп итәргә әзер. Бу проектта безнең инженер класста укучы балалар катнаша. Әмма ләкин киләчәктә бу проектка без һәрбер теләгән баланы үз идеясе, үз программасы, үз технологиясе булган балаларны конкурсларда һәм грантларда катнашырга чакырабыз. Мөршидә Җиһан, Эльвина Тарзимина, Иван Худяков, Татарстан яңалыклары.